Нәбирә Гыймаддинова. Кыргый. Беренче бүлек. Күк гүмбәзе урталай шартлап ярылган сыман, яңгыр яуды да яуды. Җиһан тоташ бер су дөньясына әйләнде. Эре-эре тамчылар күңелдә кара шом уятып, шак-шык калай түбәгә килеп кадалалар да, ябылмыйча калган тәрәзә капкачына шыбыр-шыбыр агып төшәләр. Яңгыр алдыннан купкан җил давыл баганалардагы ут чыбыкларны өзгәләп бетергән. Авыл упкын төбенә мәтәлгән төсле караңгылыкка чумган иде. Ул торып сукыр лампага булса да ут эләргә теләде. Ләкин аяклары аны тыңламады. Бар гәүдәсе хәлсезләнеп уеп каткан. Баш эшләми. Эшләү генә түгел, баядан бирле ни нәрсә булганын аңламый. Бөтенләй мингерәгән иде. Ник килми, ник керми? Ул бит юл уңайы сугылырмын дигән иде. Хатын өметләнеп тәрәзәгә бакты. Тик анда караңгы, жанны ишетерлек куркыныч караңгы иде. Яңгыр өркетте микәнни? Әллә гайбәттән куркамы? Моңарчы капка шакыган кеше түгел иде шул ул. Белсә иде ул аның хәлләрен, белсә иде. Кар урманнар кичеп тә килер иде. Эй, Раббының каргыштан үтелгән төннәре. Язалыйм дисәң, бүтән язалар беткән идеме? Ярады. Хатын карлыккан тавыштан сискәнеп куйды. Үткен күзләре караңгылыкка ялешеп өлгергән иде инде. Ул мич авызына йылышып, тәмәке пыскыткан карашкы кыяфәтле иргә текәлде. Ярады, дип кабатлады карашкы. Ярады. Изге түгел дип карасың шуннан соң безләрне. Эзне шәп юа. Нинди эзне? Диде хатын аңламыйча. Ул әле һаман аңгы минге хәләтеннән котылмаган иде. Яңгыра. Минем җирдәге тәпи изләрен яңгыр юадым. Сарык. Төнге кунак хатынны мыскыллавыннан тәм табып, тыелып кына көлде. Ә ул моңа үпкәләмәде. Сораштыра башлады. Нишләп йөрисең әле булай? Кайтырыңа байтак иде бит. Чыгардылар, диде ир, мич эченә төтенен пуфылдата. Бар туган, кайт, диделәр. Хатын бераз айный төште. Чыгардылар дисеңме? Тау хәтле гаебең өстенәме? Кит сөйләмә. Син шитән казыгы. Артык төпшенмәяме? Чыгардылар ибасты. Рөхсәтен синнән сорамадылар. Алайса ник көн күзендә кайтмадың? Ник качапыса төнлә йөрисең? Эзне юа дип тә кинәнеп утырасың әнә? Җитте, дип теш шыгырдатты ир. Ирең исән аман бусагаңнан атлап кергәнгә шатланмыйсың мәллә? Карашкы тәмәке төпчеген ачу белән мичтәге көлдә изә сыта сүндергәч, аңа таба борылды. Керпедәй инәләреңне тырпайтма. Барыбер кадалмыйбыз. Төрмә узган безнең башлар. Нәстә. Хәзер ирең дип санамыйсыңмы, ә? Сиңа әйтәләр кабак баш. Хатын дәшмәде. Аны эчтән калтырау биләп алды. 3 елда оныткансыңдыр да шәт. Кая? Ир мүкәләп килеп шырпы сызды. Аның йөзен яктыртты һәм авызыннан сасы ис беркетеп. Аха, син шәп шим картаймагансың икән. Гел мин калдырып киткән килеш, диде. Күзеңдә пәриләр туй ясый. Алай-булай, мыеклап зыкайларны ияләштермәгәнсеңдер бит, ә? Сез булдырасыз аны, юха йыланнар. Шалбар салдыручы азгын шайтаннар. Карашкы сүгенде дә, учлап хатынның йөзен тотты. Жә, иреңнең күзенә кара әле. Кара дим иреңә, жә. Хатын калтыравын көчкә басып, ярсып пышылдады. Әйтмә ир дигән сүзеңне. Син минем ирем түгел. Ник туры Әсмаңа кайтмадың? Аның түшәгеннән торып чыгып киткән кеше бит син. Аңардан киттеме төрмәнгә?
Сиңа кайттым. Чөнки дә никахым синнән. Әсмәбикә булса, бәхетеннән ими башын чәйнәп өзәр иде. Бар, эссен, бар. Яңгыр туктауга чыгып кит. Таң атканны да көтмә. Ирекле башка кайда да ирек. Ирек, ирек дип үртәлде ир. Әйтерсең аның башына чүкеч белән суктылар. Ул юашланып калды. Кулын хатынның йөзеннән алды. Алды да авыр сулады һәм мескен тавыш белән: "Эйх, Җәмилә", диде. "Безнең иреккә туенган юк шул әле. Дөньясы да өтермән белән бер. Ничек чыгардылар дидең ич? Качтык без Садык белән икәү. Даллой өтермәннәре, даллой. Качтыгыз? Җәҗә, ягылып маңгаеңны карават читенә бәрмә. Искетерлек нәмәстә ишеттең әле. Дөнья шундый ул, бәгыр кисәгем. Синең мич уентыгындагы казаның кебек кайный, таша, түгелә. Төрмәдә шул дөньяга охшаган. Берәү анда барып керә, икенчесе чыга, өченчесе суелып үлә, дүртенчесе кача. Менә без табан ялтыраттык, качтык, ягъни мәсәлән. Чөнки дә без ирек һавасы сулап яшәр өчен туган халык. Кая кил, бер яратыйм үзеңне. Кайтканнан бирле кул тидергән юк. Кит. Хатын җитез тиен кебек караватның икенче башына сикерде. Кычкырам, кагыл гына, диде ул мендәрләрне ишеп төшерә-төшерә. Кешеләр җыям. Шу әкрен тиле баш. Синнән моны көтәрсең дә. Һаман шул аңгыра сарык икән. Ни кыйнап та тәкирәткә кермәдең? Бир мендәр, сырма. Мин идән астында йоклап алам. Сиңа шундый закон чыгарам. Кеше фәлән килсә, борча кебек үй бетереп чапма. Тыныч кына утырып сөйләш. Будто Идрис синдә түгел. Сизмәсеннәр дим. Иртә белән алга таба ничек эш йөртергә икәнен киңәшләшербез. Йокла, Җәмилә. Ничек инде бу? Диде хатын Идрисның сүзләрен башына сыйдыра алмыйча. Аның минем йортыма аяк басуы бер бәлә булса, куян кебек посып ятарга җыенуы 1000 бәлә түгелме соң? Төрмә хәтле төрмәдән качып. Билләһи, моны исәп-хисап кылырга акыл җитми. Әллә мин чынлап та аңгырамы? Аңгырайттым әллә Алла каргаган шушы төн мине? Күкләр җирләр мөгъҗизасы. И Ходаем, син бу ирне күзләрем күрмәсен өчен ерак-еракларга илтеп лактырган идең ләбаса, айырган идең ләбаса кара көннәремнән. Кан сауган бәгыремнең яраларын да төзәткән идең ләбаса. Нигә тагын җәзаларга ниятләдең? Нигә? Шулай ук мин артык гынахлымы? Юк, иртәгә үк Җәббар янына барам. Өтермәненә кире яптырсын. Җир бит. Ни йөзе белән авылга кайткан диң син? Булса да булыр икән иманыннан җәяү качкан бәндәләр. Җанын актарган шыксыз уйларыннан арынырга теләп, ул йөзе белән мендәренә капланды. Тик йөрәктән хәсрәт китмәде. Күзгә йокы эленмәде. Ара-тирә тынып торган кебек тыелган яңгыр шавы эченнән гырылдаган тавыш ишетелә иде. Әнә гырлый-гырлый йоклый. Әйтерсең урманда утын кисеп хәле беткән. Әйтерсең күңелендә тамчы да кер тап юк. Аның урынында икенче берәү булса, кирфектә йоммыйча тәрәзә төбендә утырыр. Эзлиләрме, куа килмиләрме дип яфрак селкеткәнгә дә колак шымрайтыр иде. Һич югы, хатыныннан шикләнер иде. Нигә шикләнмәскә ди? Менә хәзер Җәмилә тота да, Җәббарларга йөгерә. Әйе, тота да. Хыт җир белән күк бергә тоташып яңгыр койсын. Тоз түгел, эремәс. Иңә шундый аяклы каза керсә, таш яуса да чыгып чабарсың. Җәмилә кодарланып идәнгә басты. Кая барасың? Диде шул чакта гырлаудан шып туктаган ир. Һәм түбәсе белән генә күтәреп, идән капкачын өскә чиде. Хатын лып итеп караватка утырды. Мине җәвит итәргә маташасыңмы дип үкерде карашка. Минеме? Ахмак.
Син үзең дә буялдың бит инде. Неге ишек ачтың, ә? Идрис икәнемне таныдың бит. Танып ишек ачтың. Атып кірмәдім синең тәрәзәңне. Моның өчен, кашкынны куеныңа салган өчен, сиңа срок тиеш икәнен аңлыйсыңмы, хат? Аңгыра. Мине яшергән өчен кочаклап үпмәсләр, бел. Куркытма дияргә уйлады хатын. Әз генә гайрәт чәчәргә теләде. Ләкин тагын эчтән калтырау бизгәгә бәреп чыгып, бөтен әгъзаларын таркатып ташлаганда итте. Ят, дип боерды Идрис. Ят диләр. Итос сине дә яныма сөйрәп төшерәм. Хатын карусыз гына өстенә юрганын ябынгач, ир тынычланып идән астына чумды. Менә бардым, диде Җәмилә үз алдына көлемсерәп. Гомер шулай үтә инде. Уйлаган уем белән эшләнәсе эшем һәр вакыт тәңгәл килмәде. Килмәде. Башларыңны дәрьяларга салып агызасыңмыни, и Ходаем. Бу газаплар үзеннән үк башланды бугай. Үзеннән, үзенең җибеклегеннән, мискенлегеннән, кистереп әйтә белмәвеннән. Югыйсә, Идрис узата килгән беренче кичтә үк күңеленә беркеткән иде. Авылда яман аты чыккан бу егетне бүтән якын җибәрмәскә кирәк. Аны Әсмәбикә белән чуала диләр. Хылкы да ямандыр. Фәхретдин нәселе бит. Алар кызу канлы, каты куллы бәндәләр. Кумады шул Җәмилә. Хәзер искә төшерү дә авыр. Курыкты. Кыз килеш утырып калудан курыкты. Кыз гомере йомгак төсле алга тәгәри. Яшь һаман бара да бара. Тиздән 25 тула иде. Иреннән айрылган хатыннар ичмасам, гайбәтчеләр теленнән кыйналып сугылып булса да көн күрә. Сию тәме татый. Җаны теләгән ир аларның тәрәзәсен чиертә. Муртайган карт кыз кемгә хаҗәт? Бит аның йортын егет җилән 5 чакрымнан урап уза. Япа-ялгыз яшәп, нас сөюләрсез картаю Җәмиләнең кытын очырды. Һәм ул ишеттергән сүзләргә дә сабыр ит, үз тиңең табылыр дип үгетләүләргә дә карамыйча, бәхетсез башын Идрисләр йортына илтеп тыкты. Туйлар узып атна 10 көн үткәч, фермадан кытырынып кайткан яшь ир Җәмиләне бер сәбәпсезгә тукмап ташлады. Акылга сай бөкре каенсеңел аралап алып келәткә өстерәп кергәндә, ул хуштан язган иде. Бөкре битенә су бөркеп, аның күзен ачтырды. Шундый ул апаем, тилергән, элек сиңа хәтле мине бәргәләп ачуын баса иде. Мин кытылдым, әлләләү дип, кулын шәбәкли кеткелдәде каенсеңел. Булмый, диде ул чакта Җәмилә. Тормыш булай җәбер әрнүдән башлангач булмый. Бүген үк аерылып китәм. Кеше дөрес сөйләгән. Фәхретдин нәселе рәхәт күрсәтми икән. Шундый ул, дип һаман авыз йырды бөкре. Кулына ни иләксә, шуның белән кайызлый. Тишек чиләк белән дә кыйнады мине, дилбегә белән дә, идән чүпрәге белән дә. Нәзек тал чыбыгы белән сыздырса, бек авырта. Кара, андый монда йортта чыбык таяк күрсәң, ерак ыргыт. Шундый ул безнең абый Идрис. Син ачык авыз апа, ник аның күзенә чалындың соң? Икенчеләй, бәбәге акайганын күрсәң качып тор. Катырса, бәбәге акая бит аның. Үзенең кем икәнен белми әле ул. Миңа сай савыт дип акыра. Сиңа да кушамат та бар. Көт бер чак. Маштыр безнең абый кушамат пышаматка. Бәк маштыр. Сай савыт киентә чиләген асып суга киткән арада, Җәмилә чемоданга әйберләрен тутырды. Ләкин капканың бер як тоткасыннан ул тартканда, икенче ягыннан сусыз чиләкләрен шалтыратып кайткан бөкре эләктергән иде. Уф, ачык авыз апа. Күр кушаматны үзе үк кушты. Сулышым тынга капты, бик каты чаптым, диде каенсеңел. Һәм Җәмиләнең чемоданы өстенә килеп тә утырды. Шишмә юлында юан Әсмәбикәне күрдем. Юан да малай. Иелсә көндеге шишмәгә тия. Шул сорашты. Нәмәстә ди?
абыең жиңкәңне яратамы дип сорашты. Сукмыймы дип әйтә. Сукмый дим, ярата дим. Ышанды тәки, син тоттырма ялганны яме. Әсмәбикәне күрсәң, безнең Зәмзәмия гел дөресен сөйли диярсең. Көнләшүдән кызарган бүртенгән Җәмилә чемоданын кире бушатты. Әсмә һаман өметен өзми. Бәпкә сагалаган тилгән кебек, аның бәхете өстендә бетерелә икән. Чыгып кит әле шунда. Икенче көнне үк күзен тындырып Идрис йортына киләчәк. Киләчәк. Кичен дуамал ир басылган иде. Хатынының яшьле күзләренә карамыйча гына. Фәхретдин малайларының холык-фигылен белеп ишетеп чыктың. Тырнак белән чирткәнгә дә авыз турсайтма, диде. Егет вакытта ачу ташын су сибеп чыжлатмыйсың инде аны. Өйләнгәч хәлләр үзгәрә. Ир ничек көйләтсә дә түзәсең, җанкай, диде. Һәм шуның белән әйтеп тә битерде. Хәзер инде бөкре каенсеңел киңәшен истә тотарга гына кала иде. Кыргый. Икенче бүлек. Шиләкләп куйган яңгыр таң алдыннан туктады. Өй дым тарткан иде. Әз генә ширем иткән хатын туңып, ширканып уянды. Бер ара җылы юрган астыннан чыгарга иренеп ятты. «Шәй куй», диде карлыккан тавыш. Төнге мәхшәрнең өзелмичә яңа туган көнгә дә килеп тоташуы Җәмиләнең тәнен куырып алды. Төш кенә түгел идеме кичәге хәлләр. Абау җаным, абау. Ул дәшмәгәч, Идрис идән тактасын дөбердәтә башлады. Самавыр куй, саңгырау колак. Ишем быгырдый. Мәрткә шумдың мәлләнда. Төннең авырлыгыннан сыгылып төшкән сыман, хатын яртылаш бөкрәеп самавырга су тутырды. Калтыранган бармаклары торбага утлы чыра сала алмыйча интекте. Чыра күмерләнеп идәнгә чәчелә иде. Аның да бәхете кара күмергә әйләнеп шулай чәчелде бугай. Җыеп кара инде хәзер. Сүзсез генә чәй иштеләр. Идрис куркыныч иде. Яңак сөякләре бүлтәеп, күз төпләре зәңгәрләнгән ир аш бүрегә охшаган. Ул ашардай булып һаман хатынын күзли. Шәшкең тешеңә тиеп шыкылдый, диде карашкы мыскыллы елмаеп. Нәстә, миннән шурлисыңмы? Азак ятмам синдә, куан, сөен. Әнә күрәсеңме? Кашкын ишеккә таба ымлады. Анда гомереңә җитәрлек байлык. Карама капчыгы бәләкәй дип. Кечкенә дә төшкенә. Алтын зур булмый туганым. Мие шулпаланган Җәмилә шунда гына искәрде. Ничек абынып егылмаган. Бусага төбендә авызы бәйләнгән капчыга уны иде. Нәстә бәбәгең акайды. Аңышмадыңмы? Синнән аңлау мазар сыра алмыйда. Тыныңны чыгармыйча койрыгыңны кысып йөр. Шул сиңа сүз. Азакламам дим, китәрмен. Ул бу тынсын, милиция иснәнүдән туктасын, китәрмен. Суга баткан кебек булырмын. Дөньяның чите юк дисеңме? Җир шары түгәрәк дип ахмаклар гына сөйли. Дөньяның 4 чите бар. Бар. Син аңгыра белмәгәчтә ни? Саташкан, диде хатын капчыкка янә күз ташлап. Тәмам тилергән. Төрмәдән алтын тоттырып качыралар ди сиңа. Китәрмен ди. И Ходаем, якынайт ул минутларыңны. Тизрәк якынайт. Ичмасам бәхетемә киртә кырылмас. Мин бит аңа тиенгән кебек идем. Ир җәһәт кенә торып, капчыкны идән астына ыргытты. Әйдә ятсын аулак җирдә. Син Җәмилә тыңла. Әгәр кеше шикләнмәсен дисәң, үзгәрмә дә, үзгәртмә дә. Элеккечә яшә. Коф тавартына алак дип ыңгырашты хатын. Алак, алак. Же, үләксә төсле улам әле. Тыңлап бетер. Алар синең йортыңнан эзләмәс. Аны абзаң исәпләде инде. Әсмәбикәнең тавык китәклегенә хәтле капшарлар. Синең белән безнең ара суынган дип шутлый милиция бәндәсе. Ялгышалар, тәре бугазлар. Шулаймы карчык?
Безнең әле кайнар төннәребез булыр валлаһи. Нигә аптырыйсың? Күрше авылдагы Питер дәдәй сугыштан качып 4 ел яткан хатынының итәк астында. Мария түти 3 бала тапкан. Балалар суйган да каплаган аталары икән. Авылдашларына ни дигән хәйләкәр хатын? Калага күкәй сатарга барган сайын Питерыма охшаган мужик белән очраштыргалыйм. Артык суешәбез бугай. Күкәй сатканда да бала ясап китә чукынчык дигән. Марияны азгын дип шәрәтеп сүгәләр. Питерны мескен сугыша дип жәллиләр икән. Сиңа да марҗа түти хәйләсе таптаман Җәмилә. Идрис сымаграк берәр ирне күзләргә туры килмәгәе. Котловка базарыннан. Күз буяр өчен. Тәмәкедән саргайган ямсыз тешләрен ыржайтып көлгән ирне күрмәс өчен Җәмилә йөзен читкә борды. Җирәнгеш. Бигрәк җирәнгеш, Ходаем. Яктырды. Тәрәзә пәрдәләрен ачарга кирәк, диде ул көчкә сабырлыгын җыеп. Көлүдән туктаган ир йодрыгы белән бүрәнәгә суккалады. Еңшәп, Җәмилә. Монда йортны бушка салмыйлар. Акча кем бирде? Бурычка җыйдыңмы? Мине кулга алганда капка төбең тулы бүрәнә генә иде әле. Йорт кузгатып шиләнмәскә иде, минем бөкре сеңел янында урын тар идеме? Яшәр идегез шунда, 2 сантый. Идән астын бетонлап эшләткәнсең. Салкын җилегең туңарлык. Акча каян таптың дим. Бу йортның ни бәягә төшкәнен, аны салам дия күпме шиләнгәнен хатын сөйләмәде. Кешесе ул түгел иде. Ярар, Садык каясың? Сез икәүләп баса дип сүзне бүтәнгә борды. Качты Садык. Урманга тайды. Биткән дип исәплә ул дуңгызны. Ничек биткән? Ирнең күзләре усал ялтырады. Урман синең идән астың мәллә. Озак агач санап йөрерсең ди. Барыбер тоталар. Шуңа биткән Садык. Бу башка сыймаслык хәл иде. Алайса дип шумланып уйлап алды хатын. Моның да көннәре санаулы. Тотсалар, һич шиксез Садыкның телен чиштерерләр. Аннан эзләп килерләр. Ир хәтле ирне бүрәнә ярыгына тыкмассың, ул сиңа кандала түгел. Таякның юан башы әүвәл Җәмиләгә тияр. Кем яшергән? Җәмилә. Кем милисәне кисәтмәгән? Җәмилә. Тагын Җәмилә. И Аллагынам. Ул моңа ничекләр генә түзәр икән? Юк. Шушы карачкы кыяфәтле ирнең кабат тотылуы да, гаебенә күрә җәза алуы да аны тетрәндермәячәк. Кешеләр яудырган нәфрәт каргышка да йөрәк чыдар. Битенә төкергән ил төкереген кайчанда бер юып төшерер ул. Ә менә Җаббарга нәрсә дип җавап бирер? Ничек аның күзенә карар? Бит ул Җәмиләне гөнаһсыз фәрештәгә тиңлидер. Хәер, аңлар бәлки. Хатын-кыз ирләр акылы белән яшәмиләр баса. Аңлар бәлки. Юк, мин тикмәгә генә үземне юатып утырам. Имансызның да имансызын яшергән өчен Җаббар тарафыннан юк кичерү. Юк. Нигәдер балайыннарын кабарды Җәмилә. Җәмилә дим. Биришеп урындыгына сеңә язган хатынны ир иңеннән тотып селкергә кереште. Ниләр хисаплыйсың, ә? Шәт мине сатарга план корасыңдыр. Аши пишурлыгыңны әйт бер сүз. Хатын йөрәге белән сыкранып, Әсмаңа китәргә иде. Әсмәбикәңә, диде. Идрис таган атындырган кебек урындыгын ие белән аны итеп җибәрде. Җәмилә шүт кенә йөзе белән идәнгә кадалмады. Ир ачуын тыя алмыйча ярсый ук башлады. Кайтканнан бирле Әсмә. Ни туқым кибәк башка, кирмәсә дә кирмәс икәнҗә. Бүренең төлке ясына качканын ишеткәнең бармы синең, миңгерәү тавык? Юктыр шул, юктыр, сарык. Бүре ясына аучы якынлашса, ялан кырга чыгып чапмый. Акыл бар ул йырткычта, шып кына төлке апайын куышына керә дә чума. Ә бүрене төлке ясыннан эзләмиләр. Эзләмиләр дим, Җәмилә, аңгыра Җәмилә. Син төлке. Төлке, мин сине кумыйм. Икебезгә дә урын җитә монда. Инде миеңә азмас тамдымы?
Тамдымы? Әйтәм бит, синең ише мингерәүгә барып җиткәнче таң атар. Адаштырам мин милисәне шулай, башын бутыйм. Синең кебек аңгыра сарык ясыйм үзләреннән. Жә, урындыгыңда артык җәелдең, Җәмилә. Кузгал. Аш пешер, карын ачты. Шәй белән генә кеше булмассың. Карашкы чалбар кесәсеннән пычак тартып чыгарды. Ушында кайраган итте. Шәнчи бармагына тидереп үткенлеген тикшерде. Һәм Җәмилә ягына усал караш ташлап, идән астына төшеп чумды. Төшкәндә авызын ямсыз кыйшайтып, хәтереңне көя челтерләгән ахры хатын. Синең бит гыйшкың Әсмә бикәнекеннән дә хәтәррәк иде, диде. Шул сүзе белән ул Җәмиләнең йөрәгенә китереп кадады. Хурлануыннан иренен чәйнәгән хатын карашкыны идән астыннан сөйрәп чыгарып, каршысына бастырып, мин инде син кайчандыр селтәп аткан Җәмилә түгел. Әгәр йолдызсыз караңгы төннәреңне минем белән бүлешергә өметләнсәң, мең кәррә ялгышырсың. Уртак түшәгемә синең чирканчык гәүдәңне салганчы баз бакасы салам мин. Әллә бер каткан бәгырне эретүе җиңел дисеңме? Гыйшкың хәтәррәк иде имеш. Ул хәтәр гыйшыкның сүнгәненә 5 былтырлап баса. Үлән үскән сукмагыма аягыңны да бастырмам, бел дип, ярсып елап барысында тезмәкче иде ул. Уйларын очлап бетермәс борын урыныннан сикереп тә торган иде. Тик акыл бу ниятеннән тыеп өлгерде. Бит Идрис әдәм телен барыбер аңламый. Аның сүзләренә лышкылдатып төкерәчәк кенә иде. Әле төкерсә генә бер хәер. Җанында казынып, шул җаныңны мыскыллап тәм табачак. Кирәксә тибеп тә китәчәк. Шул килеш кенә кал инде син, Җәмилә хатын. Дәшмә, авызыңа су кабып йөр. Ничек ялмый битсез. Күпме канлы яшь түктергәннән соң килә дә гыйшык турында сүз кузгата. Юк, юк инде. Һәр нәрсәнең үз вакыты бар. Әйе, кайчандыр синең күндәм сабыр хатының булып яшәргә риза иде ул. Ә син аны Әсманың юынтык суларына салып чайкадың. Мине бер тибеп йыккач та тартып торгызырга була иде әле. Җәмилә кичерә белә, оныта белә иде. Синең кабахәтлекләреңне дә искә төшереп җафаламаячак иде. Кая ул? Сиңа Ходай андый сизгерлек биргәнме соң? Юк шул. Тагын бер мәртәбә юк. Сине Ходай хайваннан да тупасрак, йырткычтан да кансызрак итеп яраткан. Хәер, нигә мин бу ирне гынахсыз йырткыч хайваннарга тиңлим әле? Тугрылык дигән нәрсә йырткыч җанварларда әдәмнән дә көчлерәк ләбаса. Алар үз сыңарын бәләгә юлыкса да ташламый. Хатын күңеленнән генә иргә рәнҗи газ плитәсенә ут төртте. Аш куйды. Итне күп салды. Мул салды. Мингерәүләнүдән рәтләнмәгән башы нигә бу кадәр ит ашыйм мин дип гаҗәпләнде. Ике кеше өчен ризык хәстәрләүне аның акылы кабул итеп бетерә алмый иде. Исләремә җил какса, агачында калтыранган көзге яфрак кебек кыелам да кыелам. И Ходай гынам, аңа бит пешергән ашың да ярамый. Шуннан мең гаеп табып, тәлинкәсе ние белән йөзеңә бәрә иде. Ник хәзер җиде ятка әверелгән бәндәнең көен көйләп, җайын җайлап ятарга тиеш әле Җәмилә. Аштан кукрайып катсын. Иштән генә ярсыган дулаган Җәмилә шыплатып газын сүндерде. Янә кабызды. Янә сүндерде. Утырып аз гына тынычлангач, тагын шырпа алды. Ярар. Дошманыңны ни нәрсә? Әтәгән белән битәрләү татар гадәте түгел. Алла риза булмас дип, хатын токмач камыры басарга кереште. Идрис фермада атлар карый иде. Колхоз соңыннан байып хәлләнеп китү исәбе белән бөлгенлеккә төшә-төшә читтән нәселле бияләр кайтарткан Рәис Мөхәммәтшин Нарат бүрәнәдән кымыз заводы төзетеп маташа иде. Никтер Идрис белән Мөхәммәтшин бер-берсен өнәми. Кара каршы чыраганда икесенең дә күзендә зәһәр чаткылар биешә иде. Идән арандагы бозаулар яныннан өйгә кереп, дөньяда бүтән төрле уй мәшәкать, бүтән төрле сукмак барлыгын белмәгән яшь хатын
Бигрәк тә гайбәтләрдән ерак торган хатын каян аңласын ди бу ике ирнең мөнәсәбәтләрен дә, ниләр бүлешкәнен. Эшендә Идрискә бәйләнерлек түгел. Мал-туар вакытында ашатылган, эшертелгән. Ниһаять, сер шишелде. Бер көнне Җәмилә рәис белән иренең кызып-кызып сөйләшкәнен ишетеп, абзар читенә шыкланды һәм сагаеп тыңланды. Син дуңгыз малай, диде Мөхәммәд шиндулап. Анда йөрүеңне туктат. Кая, диде Идрис җиргә чирт-чирт төкеренеп. Башыңны юләргә салма. Төнәгенәк кемнәрдән чыгып бара идең? Өйләнгәч тә басылмадың, затсыз үгез. Менә дигән кыз ярәштең бит. Нәрсә кирәк сиңа тагы? Тукта, Леприт, тукта. Кемнәрдән чыгып бара идем, Авылда минем кирмәгән йорт юк, конкрет әйт. Ширепләрен күгәрдем әллә? Майларбыз караны. Син аны әйтәсеңме? Әллә ул хатынны үзең шамаларга йөрисеңме? Шамалыйм мин сине. Бугазыңнан эләктерсәм хәзер, сасы кырсагыңны тибеп агызырмын. Муенга гына үрел, приттәре. Ирләр әтәчләнеп бер-берсен шуқый башлагач, гырләнгән, хурланган, әрнегән Җәмилә килеп араламады. Йөзен пычмакка яшереп, калтыранып үкседе. Идрисның бар наз җылысын урлаган карак җан Әсма иде. Ул иде. Ул. Тагын кем булсын, Ходаем? Кем авылда ирләр җыеп, ирләр сугыштырып ятсын? Азгыннар сукмагында үлән үсми, чөнки таптаучы күп. Әнә Мөхәммәд шинда, авылның намус көзгесе саналырлык кешесе дә Әсманы сагалы икән бит. Бүтәннәрдән ни өмет итәрсең? Күрәсең, бу хатынга төрледән төрле кирәк. Ирләрнең Идрис кебек чебеше дә, Мөхәммәд шин кебек юаны да кирәк. Бит каргана әйтте Идрис. Өйләнешкән төнне кәләшенең аягын үбеп карганып әйтте. Башка Әсмә тәрәзәсен чиртү юк диде. Миңа син генә бердән-бер диде. Ичмасам, кеше күзеннән качып яшеренеп тә очрашмаганнар. Мәхәббәт булса хит, үлеп-үлеп ярату булса икән. Ятар идемен яларның арасында сурайып Җәмилә. Тик мәхәббәт түгел бит бу. Бу Җәмиләне мыскыллау гына. Бар тик рәхимсез мыскыллау. Хатын үз-үзен белештермичә Әсмәбикәләргә чапты. Моның бер акылсыз эш икәнен дә тоя иде ул. Билгеле, анда баруның мәгънәсезлек икәнен дә аңлый иде, ләкин иштән кайнап дөбердәп күтәрелгән ачу канны кыздырып өлгергән иде инде. Күзе тынган килеш, ул көндәш йортына килеп тә керде. Әсмә шишенеп, ситсы күкрәкчәдән генә калып кирләр юа иде. Җәмилә аның килбәтсез зур гәүдәсен, ягенә хәтле күтәрелеп, тау хасил итеп торган күкрәкләрен күргәч, тәмам югалды, таралды. Мизгел эчендә ул Әсмә янәшәсенә Идрисне бастырды. Һәм шаккатты. Бу кибән янында Идрис артык бәләкәй, артык ябык түгелме соң? Киресенчә булса иде. Әсмәнең дәүлеге, зурлыгы Идристә булса иде. Моның ише хатынны кочакларга кочагы җитә микән? Җәмилә эндәшми-нитми генә ишеккә борылды. Ире белән көндәшен чагыштырган арада баягы ачу зәһәр капыл гына сүрелгән иде. Ләкин Әсмә аны чыгармады. Ыжгырып алдына килеп басты. Шу, йомышыңны йомышламый китәсең, күгәрченкәем. Анда Идрис белән Мөхәммәд шин пыр тузып сугышалар. Сине бүлә алмыйлар. Бар, бүлеп бир, диде Җәмилә, борынын ярып кергән тирисеннән күңеле булганып. Әсмә тау-тау күкрәкләрен авыз турысына ук китереп терәгән иде. Уйнаш хатын кычкырып көлеп җибәрде. Син тиле-миле, иске бер тиен, миңа сөенчегә чаптыңмы? Бүләрбез, күгәрченкәем, бүләр җиребез, Аллага шөкер, ишкән. Әсмә мутланып җилкәсен сикертте. Менә синең? Ул Җәмиләгә мыскыллы караш ташлады. Нәрсәңне генә бүләргә икән? Кырыган таяк кисәге тек кырыган таяк кисәге. Тәнеңдә итәсәре дә юктыр, билләхи, шып-шыр сөяк кенә. Сине кычаклаганда иреңнең беләкләре авыртадыр, әйеме? Кабыргаларың белән тишмәсәң инде Идриснең күкрәген. Йонлаш бит аның күкрәге, җанны маймылныкы төсле.
Хараплар итмәгәйең дим. Көндәшенең бәгыренә шәншүенә түзгән Җәмилә. Синдә мыскал да оят юк икән диде. Без оятны жүн генә бәягә базарга чыгарып саткан идек шул, күгәрчен тәпием. Алалар базарда. Синдә сат. Аннан ир куып та мәшәкатьләнмәссең. Аты сезнең сымак таяклар ир күрдем диләр дә борын чөяләр. Янәсенәмә әллә кемнәр. Ирләрен тик үзләренә генә ябыштырмакчылар. Безнең ише ялгыз-йолгыз. Бәлшәйгән кишер кимерергә тиеш микән, Әнә тавыклар нинди акыллы сугышмыйлар. Әтәш һәммәсенә дә җитә. Барысы да йомырка сала. Әтәш мәхәббәте тәтемичә нәүмис калган тавык күргән юк булай? Бер алдына, бер артына төшеп туктаусыз сайраган хатынны Җәмилә авыз ачып тыңлады. Әсмә такылдаган саен, ул үзенең кичерәеп, мискенләнеп барганын тоя. Көндәшен кайнар табада үтәрлек усал сүз дә теле шуна килми иде. Андый сүзне аның гомердә дә ишеткәне юктыр ахрысы. Шул килеш, җиргә сеңәр дәрәҗәгә җитеп бәләкәйләнгән килеш, ул иенә таба атлады. Ул хәзер тузан бөртеге иде. Аны санламыйлар, каһкаһәләп көләләр, хурлыйлар, таптыйлар. И бер Ходай! Бит шушы тузан бөртегендә дә җан бар. Җан кем беләндер ир кочагы бүлешмәс өчен үзгәләнә, бәргәләнә, әрни, сыкрый. Синең өлешне тартып алсалар кыен икән. Аннан да битәр. Япь-яшь башыңнан көндәш утларында янулары газапның газабы икән. Буларны кемгә сөйләп бушанырга, Авылы да сыр саклар кешегә корыган ичмасам. Җәмилә үзе дә әллә нинди. Аз сүзле хатын. Андый кешене бик дус күрмиләр, сөймиләр шул. Капкадан атылып кергән җүләр каенсиңел, салынган җилкәләрен күтәрергә көч тапмыйча баскычта утырган Җәмиләне төрткәли башлады. Тыкрыктан абый кайта. Күлмәге ертык, авыз борыныннан канага. Әйдә, ашыга узапа, пишәнлеккә качабыз. Иту иманыбызны кыяр. Үзе сүгенә, үзе мышны кытырган үгез. Качык тизрәк. Хатын кымшанмады. Бик теләсә дә ул селкенә алмас. Чөнки аның белән бергә дөнья да аксылланып катып калган. Ишек алдындагы тавык чебеш, куакны сарган чыпчыклар, әле генә колак төбендә безелдәп йөдәткән бал корты да, һавадагы күпертмә ак болытлар да, һәммәсе ниндидер туфан кубасын сизенеп, өнсез хәрәкәтсез тора кебек иде. Капканы аягы белән генә тибеп, Идрис керде. Каенсиңел чинап пишәнлеккә йөгерде. Аның артыннан очкан төпсез чиләк абзар читенә бәрелеп янчилде. Тимәде, ләләләй, тимәде дип. Абзар ишегеннән муенын сузып үчекләгән тиле милене Идрис куып азапланмады. Аның корбаны каршында гына. Эләктереп ал да, җиргә китереп сыла гына. Күзен кан баскан ир. Приткә минем өстән жалу белән син бардыңмы? Ирем төн ката Әсмә белән шуала дидеңме дип башлады. Һәм җавап та көтеп тормыйча, Җәмиләнең башына сукты. Хатын баскычтан тәгәрәп төшкәнен, йөзе белән тузанга кадалганын гына хәтерләде. Идрис итеге белән типкәли кыйнаганда, ул инде аңын җуйган. Үзен нишләткәннәрен белми иде. Аны су бөркеп аңына китерделәр. Ишек алды тирә күрше белән тулган иде. Ут баганасы сыман гүелдәп шаулаган колаклары берсенең дә сүзен ишетмәде. Күзләре генә өстенә йелгән милиционерны шәйли иде. Моңа нәрсә кирәк икән? Аны кем чакырган? Идрис кайда? Әдәм хуры. Сабантуй хәтле халык җыелган. Әллә ир кисәге Җәмиләне тәмам изеп сытып ыргытканмы? Әллә ул үлем белән тартышып, соңгы сәгатьләрен көтеп, тузанлы җирдә ауныймы? Милиционер аңардан кат-кат нәрсәдер сорады. Ләкин хатын аңламады. Шың-шың гүләгән колаклар саңгырау иде. Сорап әйтеп тә мәгънә чыкмагач, милиционер күрше күләнне читкәрәк итәрде һәм Җәмиләне күтәреп алып,
Капка төбендәге мотоцикл бишегенә илтеп салды. Райүзәк юлына борылгач кына хатын юлдашының ниятен сизде. Кыр җиле аны айнытып җибәргән, колакларының шаулавы да басыла башлаган иде. «Төшерегез мине!» дип кычкырды ул. «Бүлнискә бармыйм мин. Бер җиремдә авыртмый минем. Иту сикрәм!» Бөтен буе белән калкынып торып баскан хатынга милиционер кул изәп утырырга кушты. Җәмилә түземлеген җуеп сикерергә азаплангач кына туктады. Ул туктауга хатын җан фәрманга юлдан кирегә таба чапты. Авылдан шактый ераклашканнар кичтә җитеп килә. Кыр болыннарны караңгылык сара иде. «Сабыр ит!» диде артыннан лап-лап йөгергән милиционер. «Сабыр ит! Син бит бик каты кыйналган. Духтырлар тикшерсен. Зыянсыз дисәләр, авылыңа үзем озатып куярмын. Миннән шикләнмә, яңа кеше мин. Күптән түгел генә сезнең Карасуга тәртип сакчысы итеп билгеләделәр. Участок милиционеры димәк». Изгелек кылган кешегә рәхмәт тә әйтмичә торып чабу әлбәттә килешми иде. Хатын уңайсызланып адымнарын әкренәйтте. «Ире тукмаган бар хатынны бүлнискә ташып өлгермәссең», диде ул аклангандай. «Сирәк-мирәк кенә булгалый бездә андый хәлләр. Тормыш бит. Күршеләрегез сирәк кенә димәде. Көн сайын юкла», дип бүлдерде Җәмилә. «Ара-тирә кул уйната инде. Җиннәре кытырса гына. Зинһар, Идрисне бинаватлап 15 тәүлеккә япмагыз. Ябылган инде ул. Кабат ябасы калмаган. Сез милиция халкы гаепсез димисез шул. Тотасыз да төрмәнгә атасыз. Сукса, үз хатынына суккан. Сезнекен барып тукмамаган. Синең исемең ничек әле?» «Җәмилә атлы мин. Баязитова Җәмилә». «Я, хуш алайса. Ярдәм кирәксә тартынма, кил. Мин Мәрфуга карчыкларда фатирда яшим. Җаббар Сафин булам». «Кирәкмәстә ярдәмегез», дип үпкә белдерде хатын. «Синнән башка да иремне җайлармын. Кеше утыртырга сез маштыр». «Их, син Җәмилә, Җәмилә». Шулай дигәч, ник шелтәләп карады аңа бу кеше? Карады да мотоциклын тырылдатып китеп барды. Кыр уртасында исәнгрәп ялгызы гына басып калган яшь хатын ул күздән югалганчы карап торды. «Җәмилә» дип бигрәк үзәкне өзеп әйтте инде. «Җәмлү, Җәмилә». Җәмлү дип иркәләбендә шуын кемгә тансык? Үзенчә кыйналып, сугылып яшисең бичара дию булгандыр әле. «Синең ни эшең бар, милиция? Мин тәртип сакчысы дип бөтен кешенең дә тормышына тыкшынма, яме? Идрис йортыннан баш алып кая барсын? Кайсы капкага төртелсен Җәмилә? Әсмәбикәгә ир биреп, үзе айырылган исеме күтәреп тереклек кылсынмы?» Юк, юк. Алайда шүәле, шәпшемәле Җәмилә хатын. Тиргәмә аны. Нигә болай үзәкне өзеп әйтте соң ул? Әйтерсең, хатын ярамаган эш өстендә тотылган. Вәт табышмак. 15 тәүлек казна шулпасы шимергән Идрис әзрәк басылып кайтты. Эштәге ачу зәһәрен йодрыкларына күчермичә генә теле белән дөмбәсләде. «Ну, Җәмилә, сасы көзән, су кыртышкан. Арт сабагыңны бер укытам мин синең. Икенчеләй, урам ярмассың, милиция өстөрмәссең. Идән астына ап төшеп, иләгә үзеңә бәрәңге тутырып, тавышыңны чыгартмыйча гына изәчәкмен». «Нахакка тиргисең, Идрис. Мин милиция чакыртмадым», дип елады Җәмилә. Әмма ирҗәлләмәде. Отыры кытырды гына. 15 сутка кем өчен төрмә идәнендә аунадым әлсә? Бер сукканга авыл җидың, үлән бүҗәге. Синең ул сугу кыйнауларың исәпсез хисапсыз инде. Кайчан милициягә жалу язганым бар. Түзәм бит. Әсмә дә төн кунуларыңны да белеп түзәм дияргә уйлаган хатын телен аркылы тешләде. Әсмә исемен кыстырсаң, сүз артык куйырып, тагын кара тавыш чыгачак иде. Төнлә ул кыйналган тәненең кайсыдыр почмагында кудрәт белән генә сакланып калган наз сөюен таш бәгырьле иргә күчерергә өметләнеп, аңа йылышты. Башын җилкәсенә салды. Идрис гырылдап йоклый иде. Йокы аралаш кына. «Нәрсә?» диде. «Син миңа бүтән тимә», диде хатын кыяр кыймас кына ирнең кытыршы яңагыннан үбеп.
Имгәтсәң, бала да табалмам бит. Өскә атлама, сытасың, Әсмәбикә шуқынчык, диде саташкан Идрис, шебен куган төсле кулы белән селтәнеп. Җәмилә читкә тайпылып өлгермәсә, авыр йодрык тагын башка куначак иде. Өченче бүлек. Ул табын әзерләп зур савытка аш бүлеп куйды. Шык дип эндәшмәкче генә иде, капка ябылган тавыш ишетелде. Төш җитте, кибетең һаман бикле дип сукрана тиргәнә ботак ише туганы Рөкыя килеп керде. Нишләп ятасың бу гомер аста, каем? 5 балаң 5 яктан итәгеңә асылынганмы? Иркие килисеңме? Вакытында ашып рәхәтләндермәсәң халыкны. Азасыз, кибеткә хуҗа буласыз да отыры азасыз. Рөкыя түргә үтешле үк өстәлгә күз салды. Бәрәш, кунак төшемең бармыни? Җәмилә каушаудан сүзен йотты. Ходаем, алай-болай иснәнеп йөрми микән әпши карчык? Аңа сер сыймый. Сереңне тартып алса, юынтык су кебек бөтен урамга чыгарып түгә. Ниткән кунак ди, туганым апа? Яңгырмы, койды гына. 3 кешелек аш сусып куйгансың, шуңа әйтүем. Ансы кунакның гаебе юк, беләбез инде, бик беләбез яныңа кемнәр килерен. Туганыңнан яшермәсәң ни? Гайбәт сөйлиләр, туганым апа. Килерем дә, китәрем дә юк минем. Ие, кызарынмас тақайым. Балкыртык кайсы чәчкәгә кунарын үзе сайлый. Шәй эчәр идең, туганым апа. Иртән эчкәннәрдә эчәккә төшеп җитмәгән әле. Аш кибетеңне җәтрәк. Бара торам, тоз кирәк миңа. Менә хәзер үз өеңдә куркып яшә. Иркенләп сулама, каты басып йөрмә, кычкырып сөйләшмә. Ибер Ходай. Ул шайтан таяк апаңны үзеңнән биздер, диде барысында ишетеп тыңлап яткан Идрис. Аның борын тыкмаган җире юк. Килгән кешене куалмам инде. Син үзең тизрәк китү җаен кара. Яшәтмә ишек капкалар бикләтеп. Шәрелдәмә, тиле хатын. Урамга ишетелер. Кайчан табан ялтыратырга икәнен синнән сорамам. Әлегә миңа монда да рәхәт, тамак тук, өспетен, кендектән чыга төтен. Түренә менеп көлеп утырган шушы бәндәдән дә җирәнгечрәк зат дөньясында юк иде. Ничек Җәмилә аның белән кыйнала сугыла гомер чиккәндә, ничек бергә ятып йокларга чирканмаган. Тун түгел шул. Әдәмнең эчендәгесен әйләндереп карыйм димә. Тун түгел. Күз сукыр булды микән ни ул чакларда. Эй, тәңреләрнең тәңресе, арала, арала бу киектән. Бүрек арала. Хатынның инәлеп, йөрәге кычкыра иде. Шапыр-шупыр аш чимергән Идрис күз кырые белән аны күзәтеп: "Кибеттә идән юасыңдыр, Җәмилә", диде. "Сатам", диде хатын теләр-теләмәс кенә җавап биреп. "Синме, кодагый? Шул паланган миең белән шут тимәсе тартасыңмы? 1000 кат ялгышыпмы? Син төрмәдә кандала симерткәндә мин акча санарга өйрәндем. Күрәм, телләшергә дә старгансың, Җәмилә. Әлеге авызыңда амбар йозак иде. Алай җәелеп авыз чапылдатма әле, кодагый. Минем исемне дә кушып җибәрмәгәң. Чамалап кибетеңдә, чамалап сөйләш. Тоттырсаң, үзеңне теге дөнья фәрештәсе дип сана. Башта сине, аннан үземне чәнчим. Без Зәһәр Фәхретдин кавеме. Бабайның беренче хатынын ничек суйганын сөйлимме? Ха-ха. Тыңлыйсың килмәй иркәсең. Хатың ботыңа төште. Бар, тай кибетеңә. Кайтканда 2 чистай малайын сумкаңа тыгарга онытма. Бүген төнлә мөгаендә туй ясарбыз. Яңадан никах яңартырбыз, Җәмилә карчык. Җәмиләнең тыны кысылды. Нәрсә лыгырдый төрмә чыпчыгы? Шаяртамы? Көләме? Юк, шаяртмый. Чынлап сөйләшә. Тәүбә, никах яңартудан Алла сакласын. Шушы бәндә якын һәм кадерле булса, ул аны кайтып кергән минутында ук уртак түшәк җәеп, назлап иркәләп йоклатыр иде. Яраткан тәкъдирдә барыбер иш. Төрмәдән качсан иде, качмаса ни. Сатуның рәте чираты булмады. 3нче көн генә алтын алкалар кайтарганнар иде.
Авыл хатыннары берсен-берсе уздырып алка сайлаганда, ул уе белән очып өенә кайтып китә. Уе белән идән астыннан Идрисне тартып чыгара. Уе белән аны куалый башлый иде. Әгәр Җаббар очрамаса, бәлки ул булай шәбәләнмәс. Мин күрәселәрне бүтәннәр күрмәс дип, ачы язмышына ризалашып, баш аягы белән Идрискә буйсыныр. Карусыз гына ир кушканнарны үтәр иде. Бәлки, һай дөнья, аның да яктысы бар икән шул. Кара томан эчендә йөзгән Җәмиләнең дә сукмагына ай нуры төшәр көн бар икән. Шуңа курка ул хәзер. Үткәннәр әйләнеп кайтып бәхетен кисмәсен дип хафалана. Ир дигән ят бәндәдән тизрәк котылырга тели. Куам дип гайрәт чәчү генә аз. Шир бит ул. Шир. Синең тәнеңдәге һәрбер күзәнәгеңә кирип тулган яман шир. Әнә ул ничек кенә икесен оста бәйләп куйды. Син ишек ачтың имеш. Минем белән син дә буялдың имеш. Кичкә таба кибеттән халык таралса да, Җәмилә бикләп китәргә ашыкмады. Акча санады, тик очына чыга алмады. 10 санап 10 ялгышты. Башында өермә уйнатып, Идрис кыяфәтендәге албасты бетерелә иде. Ул үзен караңгыда адашып, ап-ачык юлны да тапмаган диванага охшатты. Диванага юл чатыннан кычкыралар. Бире кил, бире диләр. Тик ул һаман бер урында таптана. Кибет алдына Җаббар килеп туктагач, дивана хатын җиңел сулады. Ниһаять, аны коткаручы, җитәкләп юл башына илтүче бар. Сөенеп, аңа каршы атылды ул. Әмма сөендергән кешесенең борчулы йөзен абайлап, ирексездән артка чигенде. Алтын әйберләреңне сатып бетердеңме? Диде Җаббар кибет эченә үтә-үтә. Сак бул әле, Җәмилә. Әнә район складын басканнар. Бөтен алтынны көрәп тиеп чыкканнар. Сакчыны үтергәннәр. Минеке әллә ни күп түгел иде. Хатыннар лабыр итте. Каракларны тоттылармы соң? Миңнегулов милицияны аякка бастырды инде. Тирә-як авылларны актардык. Иртәгә урманны айкыйбыз. Бик хәйләкәр кешенең эше. Койрыгын оста яшергән. Аның бит яңгыры да карак яклы. Эзне юган. Эт белән эзләсәң дә файдасыз. Шулаймы, Җаббар, диде Җәмилә. Бүтәнчә теләктәшлек белдерә алмады. Каралы, күңелсезләнеп калдың, Җәмлү, диде Җаббар. Кәефең юкмы? Миңа ачуланмыйсыңдыр бит. Кичә телевизорыңны төзәтергә керермен дигән идем дә, менә бит, карак эзлибез дип бушамадым. Әйдә әле соң түгел киттек. Мәшәкатьләнмә, Җаббар. Төзәттеләр аны. Кичә генә төзәттеләр дип алдашты хатын. Син кайт инде. Мәрфуга карчыкның кыймагы суынадыр. Җитмәсә, төне буе караклар кугансың. Арыгансыңдыр. Юк, җибәрмә, диде эчтән калтыравык тавыш. Сылтау тап, чытырдатып беләгенә ябыш. Сиңа бүген ялгызың гына өйгә кайтырга ярамый. Төнең төн булмас, тәмухка әйләнер, җибәрмә. Тукта, китмә. Җәмилә Җаббарның юлына аркылы басты. Күзләрен тутырып аңа карады. Син, Җаббар. Нәрсә, җаным, нәрсә дип әйтелмәгән сүзләрне эләктереп үк алды Җаббар. Әйдә, урманга китик. Төн кунарбыз. Ир ышанмады, кабатлап сорады. Кая? Урманга дисеңме? Нигә гаҗәпләнәсең, Җаббар? Ойга димәдем бугай. Акыллым, яңгырдан соң урман бик дымланды, салкын тидерерсең. Машинаңны кабыз. Машинада җылы. Җәмилә, ни бу? Җәмилә дим. Күрсәң дә кача идең. Инде урман дисең. Ни бу? Әйт. Шаярттым гына, дип хатын ачкычларына үрелде. Кайтыйм, Җаббар. Кинәт ясалган тәкъдимнән ир исәрләнгән иде. Кызык шаяртасың, Җәмлү. Әллә дим, берәр чәшкә чәй эчәргә иеңә чакырасыңмы? Яңа йортыңны күргәндә юк мәйтәм. Урамнан гына карап узам. Авылда иң матур исинеке икән. Үз матурлыгыңны да шунда күчергәнсең бугай. Җәмилә дерелдәгән бармаклары белән тыштан ачкычны борды. Аның җавап бирерлек көче калмаган иде. Ике күзе мөлдерәп яшь белән тулды. Дип йөрәге сикерде. Шулай шаярткан кебек кенә сөйли дә Җәмилә. Эчендә яна, тетелә.
Бәгыр тетелеп яна. Шаккатудан тел шартлатырсың. Очрашканда оялып күзләрен яшергән Җәмлү Җәмилә көннәрдән бер көнне оятын суга салып, урман хәтле урманга чакырсын әле. Кем моңа ышана? Урман димәк аулак. Агачтагы һәр яфрак яман күзләрдән саклаучы пәрдә төсле. Аулакта ир белән хатын нишли? Бер-берсен теләп сусаган иреннәр нишли? Бу ике җан, яшерен утта янган ике җан, куактан куакка сарылып, сандугач сайравын тыңлап йөриме? Әллә кирәкми? Кирәкми. Җаббар кымсызланып, аңа кул тидермәячәк. Кирәкми, килмәгез начар уйлар. Сау бул, Җаббар. Исән сау йөр. Чакырмыйсың алайса, Җәмлү? Чакырдым бит. Урманга чакырдым. Куркасың бугай. Үртәмә, без бүре нәселе. Сине нигә урман тартканын беләсеңме? Кыргый син. Чынлап мәгәр кыргый. Китмә. Көт шушында гына. Хәзер машинаны кабызып киләм. Урманның иң чытырманлы төшенә алып керәм мин сине, кыргый. Җаббар фатирына ашыкты. Хатын акылым шәшелде ахыры дип баскыч култыксасына сөялде. Югары ыштан көлешә-көлешә яшьләр клубка менеп килә иде. Ул бер аларга, бер Җаббар тарафына карап торды да, артыннан куган төсле тар караңгы тыкрыкка таба элдерде. Кайын сеңлесенең җимерек иске мунча ишеге кайырылып ачылган иде. Җәмилә шунда кирип посты. Менә Җаббар капка төбендәге машинасын кабызды. Фары яктысы урамга сибелде. Ул аның кая чапканын күргәндер мөгаен. Тыкрыкка төшә. Исемен генә әйтеп эзләмәсен бер Аллам. Тыптын авылның икенче очына кадәр ишетелер. Кычкырмады Җаббар. Әкрен генә мунча яныннан узып китте. Инде бар. Башыңны иеп син дә иеңә кайт, Җәмлү. Иеңә кайт. Анда сине албасты зарыгып көтәдер. Бу төн туй төне диде ул. Бу уйдан хатын кайнар табага салган бер чак төсле куырылды. Идриснең эчкә баткан саргылт күзләре аны ерактан ук тотып ашый. Әрсез куллары күкрәген капшарга үрелә иде. Юк, диде Җәмилә пышылдап кына. Юк. Җаның тәнең карышкан тәкъдирдә бер бизгән кочакка ничек елышмак кирәк? Ник кибеттә генә кунмадым соң әле мин? Әдәм хуры, мунчада качып торам. Кемнән качам инде? Җаббарданмы? Идристәнме? Үземнән түгелме? Хай күлнең тирәненә кердем. Батам, коткарса Җаббар гына коткарыр. Тик аны бу карага бу исем килми шул. Сөйләп бирсәм, бик нәфрәтләнер ул миңа. Идрис кебек, нигә ишек ачтың дип бөтен гаепне миңа аударыр. Аклыннан язар дәрәҗәгә җиткән хатын арт капкадан гына кайын сеңлесенә керде. Бөкре идәнгә аякларын сузып утырган да бәрәңгәр чейде. Савытың ташы ич, җитәр әршемә, диде Җәмилә. Ул акылга сай Зәмзәмиянең сәер гадәтләренә ияләшкән иде. Бер үзеңә бу хәтле бәрәңге күп бит. Кояшка чыгып киптерәм кышлыкка. Аннары бакчага чәчеп азапланмам. Капчыктан гына улы башармын. Алла кылы, куй әле пычагыңны. Ши бәрәңгене киптермиләр. Мин байтак әрчидем инде, килен апа. Әнәтрәк бак карават астына. Бөкре җәймәне күтәрде. Анда чиләкләгәннәр бәрәңге белән тулган иде. Җәмилә уфтанып башын чайкады. Елама, диде кайын сеңел, аның уфтануын үзенчә аңлап. Әсмәдә типтерәдер, эт кайышы. Кем Зәмзәмия? Петеш. Идрис абый инде синең ирең. Киткәненә 5 бултыр. Тәрәзәләреннән барып та карадым. Аркасы белән утыра абый. Шакмаклы күлмәк кигән. Председательнеке кебек. Чәче кыйылган түбәсендә. Тезләренә Әсмәне атландырып тирбәтәйе. Синең абыең түгел ул, сеңлем. Синең абыең бит инде төрмәдә, диде Җәмилә урыныннан кузгалып. Йөрмә Әсмә бикәне күзләп. Бутыңны сугып сындырыр. Кайын сеңлесендә төн уздырырга җыенган Җәмилә кире уйлады. Һәм тагын да авыррак уйлар белән өенә юнәлде. Кая гына качса да, Идриснең күзләре аны бораулы иде. Биләнкедә йөргән хуҗасын капка төбендә сыеры мөгрәп көтә иде. Ул аны сауды, абзарга япты. Өйгә кермәде.
Караңгы ишек алдында әрле-бирле йөренде. Кайчакта уйларының авышып китүен тойды. Искитәрлек нәрсә бар инде. Ире төрмәдән качкан һәм туры Җәмиләгә кайтып егылган. Я ни бар? Чөнки Җәмилә никахлы хатыны, ә Идрис никахлы ир. Әзмени авылда аерылып янә кушылучылар. Әнә Хөснетдин малае Әнәс калада Марҗа белән 10 ел яшәгәч, яңадан беренче хатыны Фәниләгә өйләнде. Марҗадан 3 малае иде. Фәнилә өй борынча сайыскан кебек сикергәләп качып-пысып йөрмәде бугай. Икенче көнне үк ирен култыклап, тол хатыннарны юри кытыртып урам әйләнде. Шакирны да хатыны кичерде. Әлфияне имгәтеп бетергән иде югыйса. Хәзер эшми, тилерми басылды. Шүкердәшеп яшиләр. Картая Идрис тә төзәлер бәлки. Ни хәл итмәк кирәк соң инде? Ире бит? Ире? Бәхетле кыз бала беренчедән үк уңада. Бирмәгән бәхетләргә Худайдан узып, ничекләр тиенәсең? Әйе, хатын уйларының авышып акылына, йөрәгенә, хисләренә хыянәт итүен тойды. Үлчәү тәлинкәсенә салган төсле, әле бер төрле, әле икенче төрле уй ярышып талашып өскә калка башлады. Идрис ягы җиңгәч, ул төнге мәхшәргә әзер булып, өенә керергә ниятләде. Ләкин баскычтан 3 атлау белән Идрис ягы килт итеп аска чума һәм тәнне чимердәтеп, үзәкне өзеп, алдына Җәббар атлы ир килеп баса. Ул басу белән ир хатын хагыда, никахның изгелеге дә, кичерү гафу кылулар да, барысы да пүчтәккә әйләнә. Дөньяда Җәббардан да кадерлерәк, Җәббардан да якынрак кеше калмый иде. Ул алыштыргысыз зат иде. Үзе миннән ваз кичмәсә, мин гомердә дә аңардан баш тартмам, диде Җәмилә, ойкала-чайкала пешәнлеккә менеп аугач. Җәббар, кыдрәтле, көчле ир. Син минекеме соң? Я, минекеме? Әллә хыял гына саташтырып иңрәтәме мине? Яңа чабылган пешәннән бетнег исе аңкый иде. Таныш ис бу. Бер вакыт кибеттә ниндидер язу караганда, Җәббар аның йөзенә үк иелде. Шул чакта Җәмилә шүт аңын җуймады. Ирдән кыр исе, үлән исе, чәчәк исе килә иде. Әле бер мәртәбәдә аның кочагына кермәгән хатын шуннан бирле тилерә язды. Ялып яратышу хакында уйлады. Әмма акыл аны тиз тыйды. Ә бүген тагын тилер хатын. Пешәнлектә гүя Җәббар исе. Татлы, тәмле ис. Үзеңне аның куенында дип бел. Нас тәтемәгән, авыр йодрыктан суелган, тырналган тәнеңне кочып, үбелмәгән иреннәреңнән үбеп, ул иркәли дип саташ. Агачтан яралмаган лабаса син. Булар хыял булудан туктап, чынга ашарга да мөмкин иш. Җәмилә, качма бәхетеңнән. Качма, тиле хатын. Гомерең сызылып заяга уза түгелме соң? Үкенеч тулы күңел дәрьясы хис давылына эләгеп, айкалды, чайкалды. Әмма уй һаман үлчәү тәлинкәләрендә сикерә. Үзенә урын тапмый, бишара хатынга нинди дә булса бер карарга килергә ирек бирми иде. Җәмилә торып утырды. Яшьтән чыланган яңакларына ябышкан пешән чүпләрен кул арты белән сыпырды. Инде нишләргә? Дәҗҗал кайтты да дөньяның астын өскә китерде. Иримеш. Садыйк та шулай Зөлфиясенә кайтып дүнде микән? Икәү качтык. Ул урманда яшеренде, диде. Ирләр бик нәзберек җан. Авылда хатыны бар килеш урманда ачлы-туклы каңгырап йөрмәс. Иенә тиз сыптырыр. Зөлфия белән Садыйкның хәлләре бөтенләй үзгә. Бер-берсен рәнҗетеп, кул уйнатып яшәмәделәр. Аны Зөлфия җир астында куыш әтмәлләп тә асрар. Үз ире, үз хәләле бит. Идрис сыман түшәк бүлешеп, хатыннан хатынга чапмаган.